Құяшны күрсәт әле. Былтыр мин язны 65 көн көттем. Юк, мин құяшка күбрәк ошагамын да. Агач. Агачта. 9 катлы. Сиңа гомумән бер аерым мунча төзеп кенә бирергә кирәк әйме? Син шунда да яшәргә риза бит. Сыер икәнсең, нәгъ өстенә бастың. Сен Нургалиевич әйтмәскә кушты. Аңлыйсыңмы? Мен башыңдагы Рустам Нургалиевичмин. Менә мин троллейбуста йөрим, трамвайда йөрим, гади маршруткада йөрим. Машинам булмаганга күрә. Венезди менә Венездида төшкән бит әйме теге кул. Менә бит ул кул. Венездида аны. Сәлам дуслар. Ассаламу алейкум. Мин синең темпыңа ияреп исәнләшәм шулай. Ассаламу алейкум җәмәгать. Кайтып җиттем. Мин кайтып җиттем. Ул инде әйтелгән, сез барысын да март ахырында күрерсез. Мин шуны әйтмәкче идем. Концертлар турында инде. Сезне шундый зур шатлык белән сәламлыйбыз дип әйтмәкче идем мин. Бик зур шатлык белән сәламлыйбыз. Нишләп нәрсәдер әйтмәкче идең. Бүген 13 март. Галәмәт. Дүшәмбе. Ниһаят килеп җиттек. Синең яраткан ел фасылың яз килеп җитте. Бүген иртән күземне ачсам, яңгыр ява, куеп. Ничәнче тукта, мин аңламадым. Кайда яңгыр яуды? Бездә ишеп, үйеп, тутырып кар яуды. Башта яңгыр яуды, аннары кар яуды, Роберт. Иртәнге сәгать 6-да бик каты яңгыр яуды. Безнең якларда. Мин сәгать иртәнге 6-ларда тұрмадым, қарамадым. Мен аннарысын қар яуды, хәзер. 8-дер Шул қадар балқып, құяш яқтырды. Неше керек балқып? Йылмайып көрсет әле, құяшны көрсет әле. Не шайттырым? Бу ясалма құяш. Мен әйтейін да. Бу ясалма құяш. Менә құяш білесің неше йылмая? Йоқ, менә қара, менә. Ужас, син құяш деп әйтмәкче буласың мы? Карап исә. Ай, мин үземне құяш дип хис итәм. Ярый, әйдә, нәрсә әйтмәкче яз дип. Яз дигәчтән, яз килеп. 13 март килеп җитте инде. Бу Татарстанда без кишүләре ябыла дигән сүз. Ура! Урак өсте. Ой, тизрәк карда эреп бетсә, Роберт әйме. Мен сиңа әйттем бит инде, аның кайчан эреп биткәнен. Мин бер кайчан да язны булай көткәнем юк иде. Бу ел мин аны көнләп саныйм. Тәк бүген 13 июньдән 15. Картая. Тагы бер ике атнадан соң. Тиздән календар алып барачак. Былтыр мин язны 65 көн көттем. Әбиләр язадыр бит әле. Бүген 13 март без кишүләре ябыла. Беләсеңме, шушы көннәрдә бер кызыклы гына мәгълүмат укып, әзгенә шок каттым дип әйтимме соң? Әйдәме? Безнең төзелеш министры тиздән Казанда агач 9 катлы йортлар төзеләчәк дигән сүзләр әйтте бит әле. Агач? Агачта. 9 катлы. Хәтерлисеңме, менә элек бит инде агач йортлар булган, әйме, менә 2 катлы, 3 катлы агач йортлар булган бит, аның соңыннан менә сүтәләр, әле аның сүтелеп бетмәгәннәре дә бар. Безнең шәһәр үзәгендә. Менә шундый һәм 9 катлы булачак икән алар, менә шундый йортлар турында. 9 катлы, ул агач катлы йортларда. Кемнәр яшәр икән? Юк, монча булыр микән анда? Сарай төзерләр микән анда абзар? Төзерләр микән? Юк микән? Пешәнлекләре булыр микән? Син көлмә, моның ни өчен шундый менә фикергә килүләрен әлегә мин аңламадым, ләкин аңлагач та аңлатырмын сезгә дә, сөйләрмен. Менә шул салалы зинһар шушы. Ой, шуннан исте булып китте. Күрәле, мин нәрсә әйтмәкче идем. Бу бәлкем ни генәдер әле? Кәгазьдә генәдер әле бу. Бу бит инде теге. Юк, кәгазьдә булса аны теге җыен ихтимал дисең син. Җыен аның әйме теге. Төзүләре ихтимал. Аның куласында эшләүчеләр әйткән булыр иде. Әйме, монда бит инде министр үзе шулай дип әйткән ди. Юк, инде бу халыкка ни паника таратыр өчен. Алла, дитме. Бу бит инде янгын чыгу очракларын ой, бермә-бер арттыра дигән сүз шулай бит. Килешәм. Улсынча килешәм. Бу шуңа күрә кирәкмәстер, әйме, безнең фикер шундыйрак. Кирәкмәстер. Юк, әгәр дә төзүчеләр әйтәм бит инде, анда ни мунчасы булырга тиеш. Анда пешәнлеге булырга тиеш. Анда не? Юк, пешәнлек нәрсә син бит инде атта йөрмисең. Агач йорт салдылар дип, атка күчеп утырмыйсыңдар бит. Бу бит шуңа барабыз дигән сүз бит инде. Кире теге бузганга суга кайтасың. Инде шулай инде. Минемчә шулай инде. Агач йортлар. Әлмә син шундый да яшәр идең, әйт әле миңа дөресен. Беренче катындамы, икенче катында яшәр идем мин аны. Беренче катында? Беренче катында мунчасы булсын. Пешәнлеге булсын.
Сиңа гомумән бер аерым мунча төзеп кенә бирергә кирәк әйме? Син шунда да яшәргә риза бит. Сыер икәнсең, нәгъ өстенә бастың. Бик күңелле яңалык. Мин аны инде Тавышы. Монда әзерләп килдем, беләсезме? Лос-Анджелеста, Dolby театрында 95-нче Оскар премияларын Тапшыру тантанасы узган. Бигрәк узак айтты мине. Шуңа күрә мин тизнән әйтеп куйдым. Сиңа дәвам итмәсәң дә була. Андый шартларда. Һәм инде анда җиңүче фильм итеп «Всё везде и сразу» дип танылды. Менә мин сиңа җавап итеп бер сүз дә әйтә алмыйм, чөнки мин бу фильмны әлегә карамадым. Мин аны карадым. Тик инде бу премия алгач, димәк, аны карарга кирәк дигән сүздер. Ой, ул бик күп номинацияләрдә җиңүче булып чыккан. Шуннан да шулай. Һәм бу беләсеңме, монда фантастика да, монда драмасы да, монда комедиясе да бар. Лаеклы дип белисеңме? Менә минем каравым әлбәттә. Мин аны карадым һәм шәп. Килешәм мин нәрсә критиклар белән. Алар тапшыралар бит инде. Алар бит инде билгелеләр, җиңүчеләр. Кино тәнкыйтьчеләре. Кино тәнкыйтьчеләр белән килешәм бу вакытта. Всё везде и сразу. Карагыз. Һәм шулай ук документаль кинога килсәк, беләсем ким җиңүче булып чыкты? Навальный. Документаль. Син аны карадыңмы? Юк, карамадым. Аның турында сөйләделәр. Аның нин беләбез инде без. Сценарийсын. Сценарийсы билгеле, әйе. Бер игълан җиткерәм әле сезгә. Әле күптән түгел, 1-2 көн элек кенә Россиядә кабаттан биометрик паспортларны ясау эше җанланачак дигән хәбәр ирешкән иде. Ягъни хәтерләсәгез, бу яңа төрдәге биометрик паспортлар 10 елга биреләме? Аларны бер ара февраль башында туктатып торганнар иде. Һәм менә 1-2 көн элек кабат шушы биометрик паспортларны гадәттәге режимда бирәләр дигән хәбәр таралды. Тик әлегә ашыкмагыз дикоснак. Моңа кадәр бирелгән заявкалар, гаризалар буенча гына паспортларны эшләячәкләр. Ә менә гадәттәге режимда эшләү турында сөйләү әлегә иртәрәк дип кисәтәләр. Булды? Мин моны ни өчен шушы мәгълүматны җиткергә булдым? Хәзер бит безнең яз җитте, әйме бик тиздән. Хәзер җәй җитәчәк, күпләрнең отпуск яллары башланачак, күпләр отпуск ялларына чит илләргә барырга теләячәк. Һәм инде паспортлар җитештерә, ясый башладылар микән әле дигән сорау туырга мөмкин күбегездә. Һәм менә шуңа күрә әлегә вазгыять шундырак, иске үрнәктәге паспортларны гына эшләтеп була. Булды. Бу заказной яңалык инде. Юк. Бу мин аңладым, ләкин заказга ошаган. Әйме? Ким җибәрде сиңа аны? Укылы шуны дип. Әнә күрәсең. Рустам Нургалиевич әйтмәскә кушты. Аңлыйсыңмы? Синең башыңдагы Рустам Нургалиевичме? Юк. Үзең уйлап чыгарганмы? Сез шулай дип уйлагыз. Һәм? Әйе. Нәрсә тукта? Нәрсәгә? Һәм, әйе, алга таба дәвам итәбез. Әйе. Дәвам иттерикме? Әйе. Тапшырыбызны дәвам иттереп. Гүзәл. Әйе. Чираттагысын да әйтәмен. Әйт әле. Мине аеруча куандырган яңалык, хәзер син аңлаячаксың ни өчен икәнен. Әйе, гүзәл. Мин үземнекне әйттем. Без кичү белән Оскарлар артка китеп торсыннар. Синекләрне бераз гына шүплигән нәрсәләр бар икән анда. Әйдә. Димәк, бу хәбәр мине аеруча куандырды. Сине һәрбер хәбәр сине аеруча куандыра гүзәл. Казанда, мин шундыйларын җиткерәм. Казан хәзер син аңлаячаксың. Казанда троллейбусларда кондукторларсыз гына билет хакын түләү мөмкинлеге булдырыла. What? Ниһаять, Аллага шөкер, бик тиздән безнең кондуктор дигән белгечләр, һөнәр ияләре юкка чыгар дигән өметтә калам мин. Гафу итегез, кондукторлар арасында бик яхшылары да бар, ләкин сезнең арагызда бик мәрхәмәтсез әшәкеләр дә очрый бара. Хабалкалар дип атыйсыз. Бу турында инде безнең яңалыкларда бик күп сөйләнде һәм минем иң эшемне пошыргандыр, иң ачуны чыгарганы менә шушы кондукторлар белән бәйле идеме. Аллага шөкер, бик тиздән менә бигрәк тә моны безнең троллейбусларда сыный башлаячаклар. Махсус теге валидатор куелачак бит инде әйме, һәм юл хакы өчен сез үзегезнең транспорт картагыз белән генә түли алачаксыз. Ул түләүне бик тиз салдырачак һәм шуңа күрә автобуска кергәндә бер нинди дә шундый теге авырлыклар булмаячак диелә. Әгәр дә инде кемдә кем тере акча белән түләргә тели икән, алар беренче ишектән чыгып йөртүчегә акчаларын калдыра алачак.
Шәп кетейме? Сен мені күлдіртме әлі. Әйме, Оның әйме. қадар күлдіртме әлі. Сен бигірегінде дегенде троллейбустарда жүрген кіші көбік сөйлесің. Yürüyeyim, ник yürümezke. Ondan oturam men. Avtobusda da yürüyeyim men. Съемка болса да енді. Бұлай машинасында желдірегіне оны. Троллейбуста. Мына мен троллейбуста йөрим, трамвайда йөрим. Гади маршруткада йөрим. Машинам булмаганга күрә. Ярый, достар, шуның белән шул. Әйбәт. Булган, утырганда шуган. Без шулай бетерәдер. Хәтерлисеңме? Ие. Шулай кызык иттереп бетерәдер. Штаны тишек булган, шуңа картылган. Давам ит. Калганын белмим. Фикерің шуй. Давам ит. Әйдә там уйлап чыгарабыз нәрсәдә. Белмим, әйдә ничек картылган. Ие. Тишек штаны аркылы. Шундан бутунган. Суңган, ширләгән, үлгән. Тәүбә. Юк, инде бу бит инде не тормыш. Бу нормаль кеше. Юк, мин нормаль тормыш. Кеше бит инде яши, туа, яши, үлә. Эй, син әллә нинди ямсыз нәрсәләр белән тапшыруны тәмамламакчы буласың. Әйме, юк дуслар, әйдәгез, біз сезнең барчагызга да шушы матур язгы кояшлы көндә исәнлек, саулык, сәламәтлек телибез дә. Барча атнагыз бик яхшы усын, уйлаган барча планнарыгызны шәп итеп тормышка ашырырга язган. Сау булашырга ашыкма, гүзәл. Юк, син үз өлешең, сау булашу өлешеңне әйттең, хәзер мин дә әйтим әле. Син сау булашырга бер кашан да ашыкма. Ярыймы? Ассаламу алейкум. Менә шулай дип. Булдымы инде роль? Корып, шу. Кирәк зокс. Ярый, юксыннан да, әлеге тапшыруны менә яз кояшы кебек, шулай балкып, елмайып тәмамлыйк әле. Гүзәл. Әйе. Юк, мин кояшка күбрәк ошагам монда. Син бераз тегене кая курсаң? Дуслар, языгыз әле. Кем монда күбрәк кояш? Мин дә улма. Ой, башлады. Ассаламу алейкум, саулык турыбыз, ярыймы? Венесди, менә Венесдида төшкән бит, әйме теге кул, менә бит ул кул. Венесдида, аны. Теге бераз йөрүде. Кстати, Венесди димәктә мин аны әле Кара. шушы көннәрдә генә карап бетердем. Менә шул кул. Икенче сезоны 2023 елның быел көзендә чыга икән. Арендага биреп торган шул кул, саулык булай, аны күрәсеңме шул кул, саулыгыз. Саулыгыз.